Бәйрәм чарасы Кояшлык ял зонасының татар йорты хатасында узды. Әлеге игелекле хезмәт ияләрен тәбрикләргә район җитәкчелеге дә килде. Сез безнең геройларыбыз, сез безнең хөрмәт итәргән иң якын кешеләребез, бик зур рәхмәт сезгә. Район үзәк хастаханәсе баштабы Дамир Сөләйманов барлык хезмәткәрләрне сәламләп, рәхмәт сүзләрен җиткерде. Һәр кемгә уңышлар теләде. Действительно, система здравоохранения нашего района за последние годы она скакнула на несколько ступеней выше. Выросли уровни и заработных плат наших сотрудников. Процент укомплектованности с медицинскими специалистами, врачами тоже выше среднереспубликанского показателя. Сәламәтлек саклау тармагында тырыш хезмәт куючы, матур хезмәт күрсәткечләренә ирешкән хезмәткәрләргә мәртәбәле бүләкләр дә бирелде. Бер төркем табиблар, шәфкать туташлары, санитаркалар һәм белгечләр район башлыгының рәхмәт хаты һәм мактау грамотасы, Мөслим районы үзәк хастаханәсенең мактау грамотасы һәм рәхмәт хатларына ия булдылар. Бәйрәм чарасына лаеклы ялдагы ветераннар да чакырылган иде. Өлкәннәр дә яшь коллегалары белән бергә бик теләп аралаштылар, ял иттеләр. Больницада эшли башладым мин медучилищене бетергәч, фельдшер булып скорыйда. Аннан соң эшләп отработать иткәч киттем мединститутка. Аны бетереп кайткач тагы шушында эшләдем. Гомер буе үзебездә инде. Үзебезнең больницада ул елларда эшләгән кызларның барсын сагынам. Алар бик тырыш ие, алар үзләре тыйнак ие. Бер кашанда кешегә дигән җан көчләрен жәлләмәделәр. Бәйрәм чарасы матур җырлар, дәртле биюләр белән үрелеп барды. Сәламәтлек саклау тармагында хезмәт куючылар тырышып хезмәт итү белән бергә матур итеп ялда итә беләләр. Алар бик теләп төрле уеннарда кызыклы бәйгеләрдә катнаштылар, күңел ачтылар, җырладылар, бийделәр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.